Biz amanatqa yazıldık. Amana jurnalından 2019 yılda ötkәрелгән Язылда бүләк от конкурсында еңелүче Баймак районы Басай авылыннан Гөлназ Сафина бүләкләнә. Менә Гөлназ безнең менә безгә матур итеп шулай мактау билдәһен бирәбез. Рәхмәт. Һәм шулай Аманат журналынан махсус бүләк ул безнең Башкорт мәгърифәтчеһе Мифтахиддин Акмулланың язылган һүзләре башкортларым укул кәрәк дигән исем менән безгә истәлеккә тапшырыла. Гөлназ ул Баймак лицей-интернатының иң тырыш укучыларының береһе, быел 10 класста тамамлана һәм киләсәктә 11 класста тагы ла яхшырак билдәләргә тамамлап, югары уку йортына инеп, киләсәктә лә үзен республикабызның күренекле кешеһе итеп танылыр дип ышанабыз. Һәм һезгә махсус бүләк. Гөлназ, бұл конкурста һин беренче тапкыр катнаштыңмы? Юк, мин гел ебәреп тордым һәм беренчегә бүләк иттем. Ничә ел язылаһың журналга? Бик күп бала сыктым. Ниндәй конкурсларда катнашканың бар? Төрле конкурсларда, фотоларда ебәрәм. Киләсәктә үзеңне кем итеп күрәһең? Журналист булырга телим. Аманатка да ошо төрле мәкаләләр ебәргән бар. Ниндәй хыялың бар? Журналистикадан тыш. Сәяхәт иткәйле. Сәяхәт иткәйле. Амана тәэсиратларынан бүлешәләр шу бүләкте алгас. Бик шатмын, әлбиттә. Беренче тапкыр булай бүләк итәм. Артабында катнашып торасакмы? Сафина Гөлназдың мен 5-нче класстан алып, 9-нчы класста беткәнче Басай төп белем бирү мәктәбендә класс җитәкчесе булдым. Гөлназ 1-нче класстан ук, ул 9-нчы класста беткәнче тик 5ле билдәләренә генә өлгәште һәм кызыл аттестатка тамамланы. 9 еллык мәктәптә. Гөлназды мин хәтерләйм һәм әле лә беләм, ул китапхананан сыкмай, китап укырга яратты һәм әйтеп киткәнемчә, иншалар язырга ярата ине. Үзенең шундай тоз фикерле кызыкай булды ул. Һәм кул эшләренә бик оста, шулай ук һәм төрле конкурсларда ул бынан тыш 2нче юсыкта ла күп конкурсларда катнашкан укучы буларак билдәле. Һәм ул әле лә безнең йөзебезгә кызылык килтермәй, 4ле һәм 5ле билдәләренә генә белем алып йөри. Аманат журналы хакында нимә әйтерсең? Аманат журналына безнең укучылар шулай ук языла. Без уны яратып укыйбыз, ундагы рубрикаларды һәм китапханага ла безнең мәктәптән ул килеп тора. Аманатлы булайык дибез бездә, аманатка язылайык дип балаларны үгетләйбез һәм укытучылар да шулай ук язылабыз. Гөлназ бәләкәйдән үҙаллы, тыныс кына кызыкай булды. Һәр вакыт ошо үзенең бүлмәһендә гәзит журналдар укый, китаптар хәзер дә укый. Башкорт телендә яратты, башкорт теленнән иншалар да яза. Ул үҙаллы кызыкай булды. Һәм хәзерге вакытта ла без ошо Аманат журналын алдырабыз, күмәкләп укыйбыз. Унда язылган әсәрҙәр тураһында һөйләшәбез, кроссвордтарын бергәләп сисәбез. Мин улар тырышһын өсөн инде сисһендәр, шул кроссвордтарга өйрәнһен дип тырышабыз инде. Һәм мына бәләкәй унан бәләкәй Арслан да шулай ук Галәмәт дөнья дигәнен ярата ул һәр вакыт. Һәм мына улар мактау билдәһе дигәнде 2нче тапкыр алып тора Гөлназ. Арслан да алгайны. Элекке вакытта ла без баш вакытларында уларны катнаша торгайнык. Һәм икәүһе лә шул ошо мактау билдәһе дигән почет грамотаһын алгандары бар. Ошо Аманат журналының. Аманатлы булайык.